Хәерле кеш, исәнмесез Саба дулкыннары телевидениесын караучылар. 1 декабрь кышның 1 кешендә атна информацион программасын башлыйбыз. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында кыскача. Шәмәрдән халкына бер көндә ремонттан соң яңа җирле үзидарә бинасы, МЧС, почта бүлекчәсе кулланылышка тапшырылды. Сәрдәдә мобиль элемтәнең база станциясе эшли башлады. Иң җылы сүзләр, ягымлы назлар әниләргә. Якшәмбе көнне булып узган әниләр көненең күңелле шаукымы әле һаман да дәвам итә. Шәүкәт Биктимиров исемендәге Республика күләм театр бәйгесе яшь артистларны быел да Саба сәхнәсенә җыйды. 11 сезонында катнашу өчен театр коллективлары ныклы әзерлек белән килгән иде. Сәламәтлек ягыннан физик мөмкинлекләре шикләнгән булса да, рухи көчләре шиксез. Илдә инвалидлар декадасы башланды. Үткән җомгада Шәмәрдәндә Татарстан почтасының яңартылган бүлеге ачылды. Әлеге бина 700 пенсионерга хезмәт күрсәтә. Бердә ремонт белән берлектә яңа мөмкинлекләр дә булдырылган. Хәзер монда дәүләт хезмәтләре порталында учет язуын расларга яки киридән торгызырга мөмкин. Шулай ук кан басымын, тән температурасын һәм сатурацияны үлчәү өчен шартлар тудырылган. Тулырак алдагы хәбәрдә. Авыл җирлекләрендә урнашкан почта бүлекчәләрен ремонтлау программасы 2025 елга кадәр тормышка ашырыла. 2022 елда республика буенча 15 бүлек, агымдагы елда 32 бүлеккә ремонт үткәрелгән инде. Шуларның берсе Саба районы Шәмәрдән бүлекчәсе. Проведен полностью капитальный ремонт от ремонта фасада до кровли, соответственно, как вы видите, ремонт операционного зала, почтальоны, помимо почтальонской, там различные санузлы, в целом все отделение отремонтировано. Программа подразумевает не только проведение ремонта, но и модернизацию в части постановки новой мебели. Да, там, здесь же в отделениях мы не только традиционные почтовые услуги, да, там, здесь наши граждане могут подтвердить, допустим, ЕСИ, да, в части многофункциональных этих. Здесь же есть уголок здоровья, где, скажем, наши клиенты могут измерить давление, там, пульс сердца и так далее, там подобное. Почта бүлекчәсенең һәр почмагы үзгәреш кичергән. Клиентлар залы зурайтылган, өстәмә стеллажлар урнаштырылган. Биредә килгән посылкаларны ачып тикшерергә, заказ биреп кайтартылган кием салымны киеп карарга да мөмкин. Посылкаларның барысына да штрих-код куелган. Әйтергә кирәк, бу ремонтны бик күптән көттек. Капиталь ремонт булды. Халык та бик көтте, үзебезнең хезмәткәрләрдәген шушы бинаны ачылганнан дип әйтик. Без инде сөенәбез, шушындай безгә ремонт эшләре башкарган өчен үзебезнең республика хөкүмәтенә, үзебезнең район башлыгына бар кешенең көче кергән һәр кешегә рәхмәтебезне белдерәбез. Бүтән уңайлыклары бар, хезмәткәрләр һәрберсенең үз урыны булдырылган, һәрберсе дәген үз эшен намуслы, шушы якты бинада матур итеп башкарылыр дип уйлыйбыз. Шәмәрдән бүлекчәсендә 6 почтальон, 2 оператор 6150 кешегә хезмәт күрсәтә. Без бу Шәмәрдән почта бүлекчәсе хезмәтеннән бик теләп файдаланабыз. Чөнки без монда айлык түләүләребезне түлибез. Анар почтальоннарның хезмәтеннән без бик канәгать. Бөтен Шәмәрдән халкы исеменнән әйтәм, алар нинди погода булуга карамастан вакытында пенсияларны китерәләр, вакытында газета журналларны китерәләр. Шушындай уңайлы, матур безгә условия тудырган өчен без район җитәкчелегенә һәм дә инде республика җитәкчеләренә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Аннары соң менә читтән караганда шушы коллектив бик тату. Монда мөгаен Рәсимә Вакыйф кызының өлеше зурдыр дигән фикердә калам мин. Мы очень довольны, что обновили нашу почту, очень рады. А девочкам желаю работать, они такие добросовестные, такие милые, как говорится. И я им желаю работать столько, сколько позволит им здоровье. Әлеге бүлекчә белән Рәсимә Гарифуллина җитәкчелек итә. Ул биредә 39 ел эшләй. Бөтенебез тырышып эшлибез. Безгә шундый ремонт ясап биргән һәрбер өлеше кергән кешегә бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Безнең күп гомеребез шунда эштә уза. Инде өйгә кайтасызда килмәс инде мондый матур почталардан соң. Бик матур, якты, матур, кемгә яраган мондый матур почталар, мондый матур зданиялар. Бар кешегә бик зур рәхмәт. Инде тырышып эшләгән алар безгә. Почта бүлегенең ачылыш тантанасында Татарстан Республикасы дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә министры Айрат Хәйруллин да катнашты.
Ул биредәге хезмәткәрләрнең сорауларына җавап бирде, программаларның эшләве белән кызыксынды. Хәтта якыннарына открытка да җибәрде. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов почтальоннарның хезмәтен югары бәяләве хакында әйтте. Когда почта есть, мы на связи. Поэтому огромное спасибо всем почтальонам. Алла ярдәм бирсен сезгә эшләрегезгә. Киләчәктә дә бөтенебез бергә матур итеп эшләргә язсын. Рәхмәт бөтенегезгә. Ну и руководству огромное спасибо за вклад. Я думаю, все наши желания сбудутся, когда мы вместе. Кунаклар шулай ук ремонт ясалган Шәмәрдән авыл җирлеге бинасында да булдылар. Айрат Хайруллин авыл җирлеге башлыгы урынбасарыннан кәгазь эшен җиңеләйтү өчен нинди программалар җитешмәү хакында сорашты. Аннары катнашучылар икенче катта урнашкан МЧС хезмәткәрләре белән аралашып, биредәге ремонтны да карадылар. Киләсе тукталыш 220 кеше яши торган Сәрдә авылы. Биредә федераль программа нигезендә мобиль элемтәнең база станциясе сафка баскан. За моей спиной стоит инфраструктура объекта связи, который построен по федеральной программе. К сожалению, мы прекрасно понимаем, что в малочисленных населенных пунктах порой нет ни связи сотовой, ни скоростного интернета. И поэтому вместе с Ростелекомом, с компанией Теле2 при поддержке правительства Российской Федерации реализуется программа устранения цифрового неравенства. В прошлом году 44 населенных пункта получили скоростной интернет 4G, в этом году 55, итого 99 населенных пунктов за 2 года. Здесь я хочу поблагодарить Шадаева Максута Игоревича, нашего федерального министра, за поддержку Республики Татарстан. В планах на следующий год еще 87 населенных пунктов в Татарстане охватить сотовой связи. Сабинский район очень активно участвует в этих программах. Вот я могу сказать, чтобы эта инфраструктура связи здесь появилась, надо было голосовать на портале госуслуг. И жители населенного пункта, жители Сабинского района активно голосуют за свои населенные пункты. И вот за эти 2 года 6 населенных пунктов Сабинского района тоже по федеральной программе получили сотовую скоростную связь. Поэтому призываю всех всегда, вот вы средства массовой информации, мы об этом всегда объявляем, доводить до жителей. Там, где наибольшее количество голосов, там объекты связи всегда будут появляться. Әлеге вышканы Ростелеком компаниясе төзегән. Ростелекомның Татарстан Республикасындагы филиалы директоры Павел Гонцов собалыларның бик актив булуы хакында әйтте. Эти базовые станции при поддержке федерального правительства Республики Татарстан, нашей компании Теле2, появляются в нашей прекрасной, замечательной республике. Эта базовая станция на самом деле откроет ровно все те же самые возможности на селе, что и в городе. То есть люди смогут пользоваться качественной голосовой связью, смогут пользоваться высокой скоростью передачи данных, смотреть видео, загружать любой контент, общаться в социальных сетях и, соответственно, пользоваться всеми благами современной жизни, цивилизованного мира только в селе. Теле2 компаниясының Татарстандагы директоры Дмитрий Савенков инде 53 абонентны үзебезгә тоташтырдык дей. Компания Ростелеком выступает в роли партнера от государства, да, по поводу устранения цифрового неравенства. Мы являемся как техническим партнером компании Теле2. После того, как проходит голосование проходит у нас 2-й раз в республике. Вот, и самые активные деревни, в которых требуется связь, по количеству голосов, они получают доступ к строительству и базовой станции, и в будущем подключение уже к оператору Теле2. Бүгенге көндә тормышны интернеттан, элемтәдән башка күз алдына китерүе дә кыен. Мондый вышканың сафка басуы авыл халкы алдында яңа мөмкинлекләр ача. Кичә 30 ноябрь көнне район хакимиятенең утырышлар залында наркологик һәм онкологик хезмәтләренең Саба районында күчмә киңәшмәсе булып узды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Онкология, наркомания заман афәте булып безнең тормышыбызда елдан-ел киңрәк канат җәя. Саннарны барлый башласаң чаң сугарлык. Халык сәламәтлеге сагында торучы табибларга эш көннән-көн арта. Кызганыч ки, мондый авырулар белән көрәшүнең соңгы нәтиҗәсе аянычлы тәмамлана. Район хакимиятендә район үзәк шифаханәсе табиблары, ФАП мөдирләре, авыл җирлекләре башлыклары белән шул уңайдан киңәйтелгән утырыш үтте. Анда наркология, онкология юнәлешендәге район статистикасы буенча фикер алыштылар. Бу уртага салып сөйләшүдә республиканың клиник наркологик диспансеры баш табибы Ринат Уткилбаев, аның урынбасары Сергей Басанов, республиканың клиник онкология диспансеры баш табибы Илгиз Хидиятов, аның урынбасары Альфир Хисамеддинов катнашты.
Район үзәк шифаханәсе баш табибы Марат Юсупов Саба районы буенча халык сәламәтлеге торышына булган эшчәнлекләрен анализлап чыгыш ясады. Мәсәлән, бездә елга теркәлгән 253 үлем очрагының 54,1%-ын йөрәк-кан әйләнешләре авырулары алып тора һәм икенче урында яман шиш авырулары, аннан кала алкоголизм, наркомания корбаннары. Бүгенге статистикага күз салсаң, соңгысы буенча 179 пациент табиб күзәтүендә санала. Чынлыкта бу саннар күпкә югары, чөнки барлык бу яман гадәтне тормыш рәвеше иткәннәрне дә исәпкә алу тиешле дәрәҗәдә оештырылмаган. Монда авыл җирлекләре башлыклары, ФАП мөдирләренең ныгытып, кулга-кул тотынып эшләп бетерүләре җитми ди баш табиб. По алкоголизму в диспансерном учете у нас состоит 105 человек, на профучете 59 человек, всего 164. По наркомании на доучете 7 человек, а на профучете 8 человек, итого 15. Агымдагы 2023 елда район үзәк шифаханәсе базасында яман шиш авыруларын амбулатор дәвалау үзәге эшли башлады. Ул заманча беренчел аппаратлар белән җиһазландырылган. Бирегә Саба, Күкмара, Теләче районнары пациентлары беркетелгән. 2 табиб-онколог, 4 медицина хезмәткәре яман шишләрне ачыклау, дәвалау, профилактика юнәлешендә үз бурычларын үтиләр. Безгә нәкъ менә бу авыруларны башлангыч чорында ачыклау төп максат ди республиканың баш онкологы. Мәсәлән, Саба җирлегендә узган ел 107 кешегә рак диагнозы куелган. Аның 56,4% башлангыч чорында ачыкланган. Ахыр чиктәгесе 28,5% очракка туры килә. Яман шиштән үлүчеләр саны 39 кеше. Иң яманы аларның 9-ы эш яшендәге кешеләр. Без ЗНО дип әйтәбез, злокачественное новообразование, онкология ул теге науканы аңлата. Шуңа күрә злокачественное новообразование, рак авыртулары, алар үсмимидә, кимимидә дип әйтергә була. Ләкин аларның ачуларын без күбәйтә барабыз елдан ел. Заболеваемость дип әйтәбез инде без. Заболеваемость растет дип әйтәбез, үсә дип әйтәбез. Бу бик әйбәт эшендә, шуңа күрә, потому что ул аңлата, теге онкологические заболеваниялар үсми, аларны ачыкландыру, аларны ачу күбәя дигән сүз ул. Шуңа күрә ачыкландыру, ачу күбрәк бүгенге көнгә служба эшли. И безнең төп максатыбыз аларны менә шул беренче, икенче стадияларда ачыкландыру. Әмма ләкин бу стадияларда ачыкландырсак, біз бу авыртуларны, аларны без имеем возможность излечить полностью. То есть полное излечение наступает. Шуңа күрә шушы беренче, икенче стадияларда бу авыртуларны ачыкландыру бик зур максат безнең өчен. Район башлыгы Рәис Биннаханов та эчкечелек һәм яман шиш кебек иң куркыныч авыруларны башлангыч стадиясында ук белү, ачу җитми дип басым ясады. Бүгенге көндә дәвалау эше оештырылган, әнәк менә авыруны ачыклау соңгы чиктә генә диде. Аны үсеп килүче буынның яман гадәтләрне үз итүе дә борчый. Бигрәк тә әни буласы кыз балаларга игътибарны көчәйтергә куша. Гарип бала туылған күншелек туа, и бір уақытында да басынан ситмияның бұл клеткалары. Иракныққа 2 айдан соң, итірген может, остановиться, қатын қызым, жоқ. Біздің гарип балалар күннен орта. Біріншісі ол шушы, қатын қызым дұрыс еттіп, біздің тұтмауларды, тіләсіне сәра қолларының, біріншісі спиртные напитки. Ол менің айыма съешил вопрос. Это болезнь, считается злакокачественной, это яхшы тұрмыштан барлыққа келген. Біздің тұрмышымыз яхшыған сайын бұл ебірлер арташа. Потому что біздің өзіміздің тұрмышын тұтышы дұрыс етіп ошамау, дұрыс етіп әрекетте болмау. Ну и шушы
şu şimdilikler kullanılan bizim problem olacak. Onun için biz aslında bulgan indi. Мәкилешекте bu da biz nöbet Район башлыгы үз сүзен куәтләп соңыннан диспансеризация үтүне сәламәтлек өчен шанс булуын һәм аның кыйммәтле тикшерүнең бик күп төрләрен бушлай узу җае бирүен дә искәртте. Шулай ук ул барлык оешмаларның да үз хезмәткәрләрен диспансеризация уздыру мәсьәләсенә җаваплы карамауларын телгә алды һәм залда утырган һәрбер табибның иң элек үзләренә диспансеризация үтәргә кушты. Ноябрьнең соңгы якшәмбесе әниләр көне иде. Аларга карата күпме игелекле сүзләр әйтелсә дә, хөрмәт күрсәтелсә дә, бер кайчан артык булмаячак. Бәйрәм уңайыннан районыбызда төрле кичәләр, концертлар, спорт бәйгеләре, күңел ачулар оештырылды. Иң масштаблысы район мәдәният йортында уздырылганы иде. Зал тутырып килгән кадерле әниләрне район башлыгы тәбрикләде. Әниләр көнен билгеләп үтү, аларга дан җырлау һәр җирдә бик күркәм итеп алып барыла. Байлар сабасында да бу бәйрәмне озакка истә калырлык итеп үткәрделәр. Район үзәгендә һәм авылларда яшәүче 350-гә якын әни мәдәният йортына җыелды. Уллары яки ирләре Украинада махсус хәрби операциядә катнашучы әниләр чакырылган иде бирегә. Шулай ук армия сафларында хезмәт итүче, эчке эшләр бүлегендә, Росгвардиядә эшләүчеләрнең әниләре бәйрәмгә килде. Ак яулыклы, мәрхәмәтле әниләр, мөлаем ханымнар, тормыш авырлыгын үз җилкәсендә алып баручы хатыннар. Җир йөзендәге бөтен матурлыкны, гүзәллекне алар тудыра бит. Сәхнәдәге зур чарага керешкәнче, без аларның берничәсе белән сөйләшеп алырга җай таптык. Әкренге сугыштан малайны көтәбез. Сугышлар бетсен. Алай тәгалә исән-сау кайтырга язсын бар балалардаган. Ата-аналар кайгырмасын. Улым Ергунов Руслан Сергеевич, аңа иртәгә туган көне 45 яшь тула. Әле кайтканда 2 кабыргасы сынганы, авыртып китте. Шул авырту малайы бар. Мин аның опекунствосында, минем үстә баласы. Уйларыбыз төрлесе бар инде, шатлыклы да, борчулы да. Балаларыбыз өчен бик борчылып торабыз инде, еракта бит инде, хәтәр җирләрдә. Исән сау гына йөрсеннәр инде, бөтен теләгебез шул. Балаларыбыз сывыда исән сау булып, дөньяла тынычланып, балаларыбыз тиз арада үз яннарыбызга кайтсыннар иде инде. Ничә ай анда булды инде? Менә елда 9 инде 26 ноябрьдә чыгып киткән иде. Хәбәрләшеп торасызмы? Әкрен генә хәбәрләр килеп тора. Кайсы якларда алар? Алар башта Сватов ягында булдылар, хәзер Абдиевка ягына киттеләр инде. Өйдә балалар белән яшәйсез? 2 ныгым бар. Әтиләрен көтәләрме? Бик көтәләр, көтмичә инде. Ходай тигезлектән айырмасын, тигезлектә яшәсеннәр. Кайгы хәсрәтлек күргән насыйп итмәсен бер кешегә дә. Балаларыбыз да исән саулар, Аллага шөкер. Исән сау булсыннар, исән сау хезмәт итеп кайтсыннар. Сезнең 2 улыгызда? 2 улым, 1 оныгым. Менә сәхнәгә Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов күтәрелде. Ул залда утыручы газизләрдән газиз әниләрне бәйрәм белән тәбрикләде. Иң изге теләкләрен җиткерде. Аннары балалар тәрбияләүдәге һәм гаилә традицияләрен ныгытудагы казанышлары өчен Килдебәк авылыннан 5 бала әнисе Хәлилова Гөлия Фәнис кызына Татарстан Республикасының Ана даны медален тапшырды. Агымдагы елның август айында гаилә һәм социаль активлыкларны берләштергән, заманча хатын-кыз образын популярлаштыруга юнәлтелгән Миссис Татарстан 2023 республика конкурсында җиңү яулаган һәм Ростов-на-Дону шәһәрендә узган Россия күләмендәге зур бәйгедә Татарстан данын яклап чыгыш ясап, Мисс Россия 2023 титулына ия булган Альбина Рөстәм кызы Галиева шулай ук бүләкләнде. Әниләрне бәйрәм белән тәбрикләп, алар өчен Минзәлә дәүләт драма театры артистлары тарафыннан Ситса туй дип исемләнгән спектакль күрсәтелде.
Театр яктылыкка нурга илтә, кире юлга җибәрмәй, уңга илтә. Тукайның бу бөек сүзләре бер заманда да актуальлыгын югалтмый. Театр булган, бар һәм булачак. Улпат артистлар артыннан яңа буын яшьләр үсә. Безнең районда үткәрелеп килүче Шәүкәт Биктимиров исемендәге Республика балалар театр сәнгате конкурсы да бу эштә бер баскыч булып тора. Кичә театр коллективлары бик матур чыгышлар әзерләп, фестивальнең 11-нче сезонында катнашу өчен Сабага килде. Театр безнең киләчәк көннәребез өчен файдалы ва өметле бер нәрсә дип язган бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Театр ул һәрвакыт табышмак, көтелмәгән хәлләр, мөгъҗизалар. Театральләштерелгән эшчәнлек бала тормышына төрлелек кертә. Аңа сәнгатькә кагылудан шатлык бүләк итә. Балалар театр сәнгатен үстерү максатыннан үткәрелгән әлеге конкурска 61 театраль күренеш тәкъдим ителгән. Шулар арасыннан иң яхшы 10 коллектив йомгаклау этабында чыгыш ясады. Этнә муниципаль районы мәктәптән тыш эшләр үзәгенең әкият иле театр коллективы конкурсларда беренчелекне бирмәй. Без һәм театр Бүтін Россия театр фестивалында да беренче урын яулаганнар. Без Этнә районы Мәңгәр авылында Халык театры каршында эшләп килүче әкият иле Курчак театры булабыз. Без Нәби Дәүлинең җырлап үткән җәй дигән Курчак спектаклен сезгә күрсәтәбез, куябыз. Уңышларга килгәндә, инде уңышлар бар әле безнең. Идел Кәем, Корея фаристлары беренче урыннар гына яулыйбыз. Open Fest халыкара фестиваль, театр фестивале ул тоже беренче урын. Шәүкәт Биктимиров, менә монда 3нче елга катнашкан идек, 2021дә ялгышмасам. Беренче урын. Театр белән тормышны бәйләү кызык сценарий булыр ул. Театр училищесына кереп, Илдар Хайруллин кул астына эләгеп, бергә эшләсәң күңелле булып китәр. Быел да этнәлеләр уртанчылар төркемендә беренчелекне яуладылар. Финалга чыгучылар арасында Теләче районы Баландыш төп мәктәбеннән Өмет театр коллективы да бар иде. Исемнәре җисемнәренә туры килә. Араларында өметле яшьләр байтак. Назлыгөл Гайнетдинова үзләре тәкъдим иткән Илдар Юзиевның Гашыйклар тавы спектаклендә Мөнирә образын гәүдәләндерде. Бу өмет түгәрәгенә инде без 5 елдан артык йөрибез. Үзебезне төрле рольләрдә сынап карыйбыз. Иң беренче иптәш командир дип исемләгән театрыбызны куйдык. Бүген шулай ук Өтү балакны да анда да мин үземне төп рольдә сынап карадым. Бүген Гашыйклар тавы анда мин Мөнирә. Киләчәктә дә тормышымны сәхнә белән бәйлисем килә, чөнки ул миңа кызык, ул миңа ошый. Раушания Зайнуллина театр түгәрәген 36 ел җитәкләй. Ул шәкертләре турында бары тик уңай фикердә. Укучылар инде әгәр дә шөгыльләнергә вакытны киңрәк бирсәләр, бик теләп кабатлыйлар, йөриләр, яраталар. Алар үзләре мин инде әйдәгез инде тагын театр куйыйк, тагын нинди театр куйыйк, менә булар аеруча шулай күп сорадылар инде. Һәм менә алар белән инде начар эшләдем дип әйтә алмыйм. Аллага шөкер, уңышларыбыз булды. Узган елда, 3нче елда без монда катнашып, инде беренче урын алып кайттык Шәүкәт Биктимировта. Аннары Кәрим Тинчуринга бик эшләрбез инде. Анда да безнең уңышларыбыз бар һәм сәердә актив катнашабыз. Алдагы елларда да анда да җиңүләребез булды инде, Аллага шөкер. Гомумән алганда театр сәнгатен укучылар яраталар. Измә урта мәктәбенең балачак театр коллективы Ләбиб Лиронның Шәпәләй һәм Тәпәләй маҗараларын сәхнәләштерде. Нәфисә Җиһаншины җитәкли торган әлеге коллектив күп кенә конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулаган. Театр түгәрәгенә йөрибез. Инде 2нче ел анда шөгыльләнәбез. Теге елны да без бу конкурста катнашкан идек һәм 2нче урынга лаек булдык. Безнең бу түгәрәгебезнең җитәкчесе Нәфисә Султан Ахметовна. Без бу түгәрәккә бик теләп йөрибез һәм республика күләмендә генә без инде күпме грамоталар яуладык. Укучыларым турында инде мин бары тик уңай фикердә генә бирелгән сүзләрен инде алар вакытында ятлап, мин әйткәннең һәрберсен төшенеп торалар. Аның нәтиҗәсе инде безнең менә Аллага шөкер күренеп тора, уңышларыбыз да бар. Безнең узган ел менә республика күләмендә дә 5 грамотабыз бар безнең. Шәүкәт Биктимиров исемендә 2нче урын, Сәйяр район фестивалендә 3нче урын. Һәм юные герои Великой Победы республика конкурсында да без җиңү яуладык. Һәм инде калганнары онлайн конкурслар грамоталары. Мин бик канәгать укучыларымнан да, Аллага шөкер.
Конкурсантларны район башлыгы исеменнән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Рәшит улы Кәримов сәламләде. Бик зур рәхмәт катнашучыларга, бик зур рәхмәт оештыручыларга. Шәүкәт әфәнденең тарихы, даны һәм калдырган васыяте озак еллар яшәсен. Яратыгыз сәнгатьне, яратыгыз мәдәниятне, ул сезнең күңелегезне, эчке халәтегезне дөрес итеп тәрбияли. Алга таба да шушындый конкурсларда зур масштабларда катнашып, менә безнең жюри әгъзасы бүген шулай ук якташыбыз Гүзәл ханым Гүлвердиева, инде 10 ел безнең Шәүкәт ага эшләгән данлыклы Галиәскәр Камал театрында эшләп килә. Сез аны спектакльләргә барганда анда үз рольләрендә күргәнсездер. Без шулай Гүзәл белән горурланабыз. Сезнең арада да киләчәктә безнең республикабызның сәхнәләрендә, театрларында, шактый спектакльләрдә катнашып, безне тамашачыны сөендерер, яхшы мәгънәдә әйткәндә, вакыты белән көендерерлек итеп чыгыш ясаучы артистларны күрербез дип уйлыйбыз. Театр дөньясында балаларның дөньяга карашлары киңәя. Театр күренешләре аша күңелләренә үгет-насихат орлыклары чәчелә. Шәүкәт Биктимиров исемендәге 11-нче Республика балалар театр сәнгате бәйгесе моны тагын бер кат раслады. Олы Шыңар авыл мәдәният йорты каршында эшләп килүче Мирас ансамблена 30 ел. Шушы еллар эчендә мираслылар Рәсәйнең төрле төбәкләрендә булырга өлгерделәр. Төрледән-төрле конкурсларда дәрәҗәле исемнәр, бүләкләр алдылар. Шыңар авыл мәдәният йортына олысы кешесе яшы карты бердәм җыелды. Биредә Мирас фольклор ансамбле оешуга 30 ел тулуга багышланган зур кичә башланып китә. Фойега авыл тарихын чагылдырган экспонатлар урнаштырылган. Авыл ие, ак мич, бәйләнгән шәлләр, чиккән сөлгеләр, идек басу җайланмасы. Булар ерак тарихта калса да, безнең өчен иң кадерле әйберләр. Килгән кешеләр иң элек әнә шуларны карап танышты. Шыңар авылы ил күләмендәге зур эшләрне алга этәрүче галимнәре, профессорлары белән горурлана. Авыл халкы җыр биюне үз итә, сәнгатьне ярата. Мәдәният йорты каршында эшләп килүче Мирас ансамбленә 30 ел дәвамында авылның күпме үзешчәне катнашкандыр. Аларны санап бетерә алмассың. Элекеге гореф-гадәтләрне хәзерге буынга тапшыруда армый-талмый хезмәт итә алар. Безнең инде Мирас фольклор коллективы шуннан да бик күптәннән эшләп килә. Мин үзем дә инде мәдәнияттә күптән эшлим. Үземне шушында эшләгәннән бирле инде шушы фольклор коллектив шушында мәдәният йортында эшли инде. Без инде соңгы елларда төрле конкурсларда, фестивальләрдә катнаштык. Менә быел гына бистәшәле дигән бик матур конкурска барып кайттык. Ул инде балык бистәсендә булды. Бик матур конкурс. Анда безгә лауреат исеме бирделәр. Аннар инде Шатыртауда җыен дигән шундый фестивальгә бик яратып барабыз без. Менә ул Азнакайда үткәрелә. Шулай ук район конкурсларында актив катнашырга тырышабыз инде. Үзебезнең йолаларыбызны, үзебезнең гореф-гадәтләребезне һаман да яшәтәсе килә, һаман да яшәртәсе килә. Шул нисбәттән чыгып, балалар фольклор коллективлары оештырып җибәрдек. Алар эшләп килә, Аллага шөкер, мәдәният йортында. Бүген Бирегә Теләче районының Ашы авылыннан Риябушка, Улы Кибәхуҗа авылыннан Аккалфак, Сабай авылыннан Гәрәбә, Уют авылыннан Зүбәрҗәт, Шикша авылыннан Зиләйлүк фольклор ансамбльләре, Кырбаштан Нардуган Керәшен фольклор ансамбле килде. Сәхнәгә Шыңар авылы җирлеге башлыгы Алмаз Гарипов күтәрелде. Хәерле кич, хөрмәтле шагыйрьләр, килгән кунаклар. Менә бүгенге көндә без үзебезнең Мирас ансамбленең 30 еллык кичәсен үткәреп ятабыз. Коллектив бик матур үзебезнең, Аллага шөкер. Йөргән юлларында гел барып, чыгып киткән җирләреннән бер вакытта да грамотасыз, дипломсыз кайтканнар юк инде. Аларга бик рәхмәтлемен. Аны бик анда олы апайларыбыз безнең, семьялы кешеләр. Хатын-кызның бит аны өендә дә шул, мужигында җайлысы бар, семьясын барлыйсы, малын да туйдыра кирәк. Барыгызга да бик зур рәхмәт, тырышасыз, молодцы. Сезгә алдагы тормышыгызда, семьягызда уңышлар, сәламәтлек телим. Сәхнәгә бер-бер артлы чакырылган кунаклар тамаша кылырга менә.
Теләші районының Улы Кибахужа ауылынан келген Аққалфақ ансамблі yüzük салышы ойынын көрсетті. Күршідәге өзі кішкіне, өзі түшкіне болған ұйыт ауылы клубы үзішчәнләре дә килгән бәйрәмгә. Алар үйін үрләү, ұршық өмәсе юласын күрсәттілер. Араларында иң өлкән уенчы Фираяпа Гыйлметдиновага 81 яш. Біз мында фольклор дип әйтмәйдә, борынгы гадәтләрне, урыф гадәтләрне җан җигерләү нин күрсәтәбез инде. Күренешен күрсәтәбез. Киш отыру инде менә җыелып, ниләргә, яшьләргә дальнейшем үзебезнең гореф гадәтләрне җиткерү өчен. Фирая апа, бүген генә килдегезме, әллә шулай сәхнәләрдәге чыгыш ясап? Илек сәхнәләрдә бик йөридем. Бик йөрдем. Аннары аягым сынды дагын, аякларым сынганнан соң күп наркозлар да кичердем. Аннары тукталып тордым. Хәзер менә килдем завклуб. Стори бит мине. Тыңламасам тагы булмый. Алар белән яшәсе, килен белән клубта йөрим инде хәзер. Әйдә дисә барам. Кайт дисә кайтам. Шулай әйтмичә булмый. Шакыргач килдек инде без. Шакыргач. Күптән кич утырган күршеләр, туганнар шулай бер рәхәтләнеп утырдык. Бу эшләү өчен дә түгел менә. Мирасны балаларга өйрәтеп калдырырга кирәк. Мирасыбыз югалмасын. Шәрмәйләдем, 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 шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Әннәгидергем, нәгидергем, нәйемлә, әннәгидергем, нәгидергем, нәйем, әннәгидергем, нәгидергем, нәйемлә, әннәгидергем, нәгидергем. Аша ул клубы каршында эшләп килүче Рябушка ансамбле русчада, татарчада җырлады. Бәйрәмдә балаларны күрүдә бик зур куаныч. Менә нинди оста малайлар җырлап шаккаттырдылар безне. Birge şulay yaşarga yazsın, matur ittirib. Jırlab yaşayk.
жырлыйлар да, бейилер де. Әби бабайлардан қалған бармақ санау ойынында көрсеттілер сабайлылар. Сәхнәгә шыңар яшьләре күтәрелде. Eyvət düşkən bu. Hava şifadır. Oyalı. Bismillahirrahmanirrahim. Eydəniz oyun oynamalıyıq. Hadi olup koyalı. Bizim ortağa basan. Bir rəvişkə uşalıqda 5-6-12 şolun iki arasından en matırı miniki dilərək. Yıgra şilek şiya disene Zengere gülmek giyene disene Şimazide şilegen disene Aytarı da sigene disene Oh miliki kızlarını duşası Yavşılarına kemlerini uşası Шағар мәдениет йортында эшләп килүче Мирас фольклор коллективының аккомпаниаторы булам инде. Көйләр белән тәкъдим итүче кирәк. Инде без репертуарга килгәндә безнең репертуарлар бик күп инде ул. Без инде төрле гореф-гадәтләрне, элеккеге ниләрне чыгарабыз инде. Борынгы инде гореф-гадәтләр булган, bütün шул йолаларны уйнарга тырышабыз, берсендә калдырмыйбыз. Инде бу фольклор коллектив белән күптән эшлибез әйтеп киттеләр. Менә 30 еллык бүген бәйрәме бит инде. Бу коллектив белән бик күп җирләрдә булдык инде без. Мин үзем шат шушы коллектив белән эшләвемә. Чөнки бик күп җирләр туры килде, бик күп Татарстан районнарында, бик күп фестивальләрдә йөрдек. Иң менә күңелгә якыны, күңелгә кереп калганы без 2010 елда республика күләм шушы фольклор коллективлар арасында җиңү яулап безне Венгрияга төрки халыклар фестиваленә юллама берделәр. Анда инде bütün төрки халыклар далага җыелып, бөтенесе үзләренең йолаларын күрсәтеп, безгә анда бик шады, безне анда бик әйбәтләп кунак итеп, без анда ял да иттек, бәйрәм да иттек. Һәм 10 көн буе без шунда корылайда булдык. Безнең анда бик күңелебез булып кайттык инде.
Шыкша улынан килгән Зиләйлүк фольклор ансамбле мираслыларны җырлап, бейеп тәбрикләде. Әнә шулай шаулап гөрләп киң җәмәгатьчелек белән үтте Мирас фольклор ансамбленең 30 еллык юбилей кичәсе. Алга таба да зур уңышлар телик үзләренә. Бүген 1 декабрьдә илдә инвалидлар декадасы башланды. 3 декабрь сәламәтлеге ягыннан физик мөмкинлеге шикләнгән кешеләр көне булачак. Әлеге дата белән бәйле рәвештә декабрь башын инвалидлар декадасы итеп үткәрү традицияга керде. 10 көнлек җәмгыятебезгә янәдән аларга даими игътибар бирү, социаль яклау кирәклеге турында искәртә. Саба районында барлыгы 3941 физик мөмкинлеге шикләнгән кеше гомер кичерә. Араларында тулы канлы тормыш белән яшәүчеләр байтак. Мәдәни, спорт чараларында актив катнашып кына калмыйча, районга зур җиңүләр белән кайтучылар да бар. Алар белән без сезне даими таныштырып торабыз. Ә бүген сүзебез кабат Кояш кызы Ләйсән Зарипова хакында. Спорт сила. Вам телаем все добра. Стопа, важно, сесне, бела, нугасяса, бацевцва. Ләйсән спорт белән ныклап тренерлар ярдәмендә 2014 елда шөгыльләнә башлый. 2016 елда теннис дөньясына беренче адымнарын ясый. 2018 елда беренче тапкыр спортлин буенча Россия чемпионатында катнашып 2нче урын ала. Шул ук елны Португалияның Мадейра утравында дөнья чемпионатында 3нче урынны алып бронза медаль белән кайта. 2019 елда Европа чемпионатында 1 алтын, 2 көмеш медаль ала. 2021 елда Италияның Феррара шәһәрендә шәхси разряд буенча 3нче урынны, команда зачетында 2нче урынны яулады. Быел исә башкалабыз Казан шәһәрендә булган махсус олимпиаданың бердәм уеннарында 2 алтын, 1 көмеш медальле булды. Россия чемпионатында парлы разрядта алтын, катнашта көмеш медаль иясе булып, Россия чемпионы исемен алды. Ләйсәннең тагын бер күңелле яңалыгы. 31 октябрьдә аңа Россиянең спорт мастеры дигән мактаулы исем бирелде. 21 ноябрьдән 26 ноябрьгә хәтле Курган шәһәрендә спортлин буенча өстәл теннисының Россия кубогы булып узды. Без инде бу кубокта бик зур дәрәҗәләргә ирештек. Безнең Татарстан командасы белән составында Ләйсән дә инде үзенең бөтен көчен куеп, көрәшеп, менә шушы 2 кубок Россия кубогына ия булды. Катнаш разрядта Новиков Андрей белән һәм парлы разрядта Утар кызы Полина Кадырова белән көрәште. Bütün куйган тырышлыкларыбыз юкка чыкмады, Аллага шөкер, җиңеп чыктык, сөенеп кайттык. Алга таба инде безнең хәзер бик зур ярышлар көтә, безне яңа стартлар көтә. Иң зур, иң олы һәм бик дулкынландыра торган ярышлар бу инде март аенда Саранск шәһәрендә Россия чемпионаты булып узачак.
10-сынан 15 мартқа хәтле, 19 марттан 26 мартқа кадәр Төркиянең Анталия шәһәрендә дөнья чемпионаты була. Бу трисом уеннары була. Бу мульти соревнование дип атала инде, бу икенче төрле әйткәндә. Без анда инде 57 ил катнашачак. Без инде Россия җыелма команда составында данын якларга барабыз, Алла бирсә. Без инде шушы уңышларның өстендә эшләүче тренерларыбызга Фарход Усманович Исмаилов, Хайым Фарходович Исмаилов, Азат Васильевич Валиуллинга бик шиксез рәхмәтле, чөнки спортка булган мәхәббәтебезне алар инде безне бик шушы спортка алып килүче кешеләр, чөнки спортсмен гына тренер ярдәменнән башка бер нәрсә булдыра алмый. Бу инде тандем дип әйтәбез, тренер һәм спортсмен. Рәмзия ханым Ләйсән өчен әни генә түгел, ул аның сәламәтлеге сагында торучы психолога, якын дусты, тренеры да. Мин 22 елда шушы Ләйсәнгә ярдәм итү ниятеннән инде үземдәген 724 сәгать физкультура институтында мин адаптив спорт түрі буенча тренер профессиональный подготовка уздым, диплом алдым, һәм шушы диплом нигезендә мине дә җыелма Россия командасына алдылар специалист буларак. Мин инде үземнең ярдәмем шушы даун синдромлы спортсменнарга тиер дип ышанам, чөнки миссия дәвам итә. Гомер буе шуларга ярдәм итеп яшәдем. Алга таба да шундый ярдәмнәр бирегә язсын, насыйп итсен. Бергә хәзер уңышларга таба инде алга таба барабыз. Алар гомер буйлап бергә атлап бара, уңышларга бергәләп ирешәләр, киләчәккә яңа максатлар куялар. Алда сынаулар, киеренке ярышлар күп булачак. Без аларда Ләйсәннең җиңәчәгенә ышанабыз. Теманы дәвам итәбез. Ләйсән Зарипова хакында Россия режиссеры, оператор, продюсер, документаль портретлар булдыручы Анастасия Штанки махсус материал әзерләгән иде. Одна информацион программасы соңында без сезгә әлеге фильмны тәкъдим итәбез. Бүгенге чыгарылышта урын алырга тиешле сюжетлар шуның белән тамам. Мин исә сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырмын.